Аллаһы кешене гыйбадат кылу өчен яралткан. Гасырлар дәвамында кешеләр бу төп максат өчен махсус биналар төзегән. Аллаһы йорты булган ул мәчетләр адәм баласына елның бар фасылында да кирәк. Салкын кышларда да, эссе җәйләрдә дә. Аллаһыга намазларда баш ырыну урыны булган мәчетләр халыкка һәр җомга сайын кирәк. Чөнки мөселман ир-егете җомга намазына басарга бурычлы. Җомгада гына түгел, мәчет көнгә 5 мәртәбә 5 вакыт намаз уку өчен дә кирәк. Аллаһы Тәгаләгә ышанучылар аның динен тотучылар булганда әле җир йөзендә тереклек бетмәячәк. Мәчет Аллаһыга баш ыру гыйбадат кылу урыны. Димәк, ул кешегә сулар һава, эчәр су кебек үк тормышның һәр мизгелендә кирәк. Хәзерге вакытта Түбән Кама шәһәрендә 2 шәһәр янәшәсендәге поселокларда, 2 район авылларындагы мәхәлләләрдә 24 мәчет бар. Аларга халык ел дәвамында никах укыту, яңа туган балага исем кушу һәм вафат булганнарны соңгы юлга озату өчен килә. Мәчетләргә халык дин нигезләрен Коръән өйрәнү өчен дә йөри, дини бәйрәмнәргә дә җыела, бергәләп намазлар да укый, җаннарына ялны да мәчеттә таба. وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram газиз кардәшләрем, Аллаһның рәхмәте белән без шулай җыелышабыз. Һәм әлбәттә безнең ниятләребез изге булырга тиеш. Дуслык күрсәтеп, кардәшлек күрсәтеп, матур итеп шу ярышта катнашырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Яз Аллаһының гаҗәеп бер мөгъҗизасы булган ел фасылы. Язын традиция буенча Түбән Каманың мөселман егетләре спортның берничә төрен үз иченә алган әй егетләр ярышы уздыра. Субханаллаһ вальхамдулиллаһ ва ла илаха иллаллаһ валлаһу акбар ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһил алиyyil азим. Соңгы елларда әлеге изге Рамазан айы да яз айларына туры килде. Тоташ яктылыктан нурдан тора. Бу гүзәл ай изге Рамазан. Шатлыклары, рәхмәтләре белән зур саваплар килә Аллаһтан. Аллаһу акбар. Алхамдулиллаһи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رمضان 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 رمضان. Түбән Камада яшәүчеләрнең тормыш хәлләре авыр булганнарына фитр садакасы итеп 900 пакет азык-төлек өләшенде. Бәйрәмнәр белән бу фитр садакасы мәчеттән. Аллаһу акбар. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Сезнең игътибарыгызга ихлас үзәгенә йөрүче балаларның чыгышын карыйк.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة ولقعدا أن تلحج في سدمنس الإسلام. Хош сәфәрендә булганнар бездәге табигатьнең байлыгын һәм матурлыгын бик яхшы белә. Җәй елның безнең якларда көтеп алган бик матур фасылы. Мин барам лагерь заряга. Минем ният уйнарга, укырга, яңа иптәшләр белән танышырга. Яшел хәтфә үлән түшәлгән җир, биек агачлар күләгәсе, һәр тереклек иясенә көч-куәт өсти торган кояш нурлары. Өлкәннәр дә, балалар да шул җәйге хозурлыкның һәр мизгеле өчен Аллаһыга рәхмәтлеләр һәм эш гамәлләре белән һәр даим аңа якынаерга омтылалар. Ирак илләрдән, изге җирләрдән, Мәккә шәһәрдән сезгә сәлам җиткерәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардашларым. Аллаһы рәхмәтенә ия булу өчен Ибраһим пәйгамбәрнең хәтта үз улын да курбан итәргә әзер булган көне Курбан бәйрәме соңгы елларда гел җәй айларына туры килде. Кешенең үз ихтияры белән бер Аллаһыга гына буйсынуы Раббыбыз тарафыннан адәм баласына бирелгән олы бер нигъмәт. Шәһәрдашларым, والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Узган елгы Курбан бәйрәмендә Түбән Кама шәһәрендә 600 пакет курбан ите өләшенде. Мөселман егетләре Аллаһ ризалыгы өчен үз машиналарында шәһәр буйлап курбан ите таратты. Мәчет ишек алдындагы махсус суыткычта сакланган курбан ите исемлек буенча иң беренче итеп оешмаларга тапшырылды. 65 пакет мөмкинлеге чикләнгән балаларга, 45 пакет сукырлар җәмгыятенә, 120 пакет инвалидлар җәмгыятенә. Бу язмыш сынауына сабыр итүче көчле ихтиярлы якыннары булган 230 гаиләнең рәхмәтен ишетү, шатлыгын күрүдә иде әле. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Раз, два, три. Тыргашка батлыйм, бисмилла, бисмилла. Һәр адымны атлыйм, бисмилла, бисмилла. Һәр сулашым өчен, бисмилла, бисмилла. Һәр башлаган эшем, бисмилла, бисмилла. Көз. Biz bunda bugün җыйдык. Безнең Нижекамск мөхтәсибәтенең 4 мәчетеннән мөселманнарны намаз укучы кардәшләребезне, алар бер-бирләре белән монда ярышалар. Көз. Мул уңыш чоры. Мәктәпләрдә укулар башлана, Аллаһы гыйлеменә ия булырга теләүчеләр мәчетләргә юнәлә. Минем иң яраткан дәресем ул тегү дәресем. Biz anda тегергә өйрәнәбез. Без куяннар ясадык, һәм гаилә ясадык. Анда безнең барда әти, әни, кыз һәм бәби. Җомга көнне без тортлар ясыйбыз. من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبلون Бу үзәк безнең 2012 елның сентябреннән эшли башлады. Шул көннән башлап мин йөрим менә бу ихласта. Хәзердәге көнемдә мин бик бәхетлемен.
şunday yaxşı укытучылар укытканына, итәгатьле, тәүфикле, михрибанны буларга иретти. Я Раббым, Аллаһ Тәгаләмә, бик шатмын мин шундай җирдә булганыма. Дингә ышанучылар бу җир йөзендә бер нәрсәнең дә мәңгелек түгеллеген бик яхшы белә. Кайчанда булса фани дөнья юкка чыгарга мөмкин. Әмма Аллаһ динендә булучылар өчен бу куркыныч түгел. Чөнки адәм баласының соңгы юлга озатканнан соң аның яшәвенең икенче чоры башлана. Аллаһы һәммәбезгә дә ул чорны якты һәм бәхетле кылса иде. Кыш. Җирдә тагын ак кыш. Шул ак карлардай игелекле эш гамәлләре белән халыкны үзенә тартып торган мәчет Түбән Каманың горурлыгы. Һәм ул шәһәр халкына ак кышларда да, чәчәкле җәйләрдә дә һәм гомумән һәрбер мизгелдә кирәк. Җәмәгать, сезнең рөхсәтегез белән яңа мәчет нигезенә беренче таш салуга әмер бирәбез. Бисмилла! Аллаһу акбар!